Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге программада. Бәйрәм бүген Татарстан журналистларының Бәллүр каләм бәйгесе җиңүчеләре билгеле булды. Башлана Татарстанда 2024 елда дәүләт йомгаклау аттестациясын үткәрүнең үзенчәлекләре турында сөйләделәр. Музейга күчкән тормыш. Апас районының Борнаш урта мәктәбендә яңа музей класс ачылды. Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин бу көннәрдә билгеләп үтелгән матбугат көне уңаеннан республика масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре белән очрашты. Фәрит Мөхәммәтшин журналистларга хезмәтләре өчен рәхмәт белдерде. Очрашуда Татмедиа республика матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев катнашты. Бүген медиа тармак даими үсә. Татарстанда дистәләгән телеканаллар, интернет басмалар, радиостанцияләр эшли. Социаль челтәрләрдә коммуникацияның яңа каналлары да үсә. Шул ук вакытта классик масса күләм мәгълүмат чараларының, журналларның һәм басмаларның күркәм традицияләре дә саклана. Татарстанның мәгълүмат кыры вакыйгаларга бай. Очрашу нәтиҗәләре буенча медиа өлкәсе хезмәткәрләренә тармак үсешенә зур өлеш керткәннәре өчен дәүләт бүләкләре тапшырылды. Вы наши проводники, вы наши глаза и уши. Вместе с вами делаем политику большую, республиканскую. И до нас доходят через вас обращения, чаяния наших людей. Еще раз повторяю, такой многонациональной республики, как Татарстан. 174 нации и народностей. Безнең союзның төп бурычы Татарстан мәнфәгатьләре сагында тору. Бу хакта хезмәттәшләренә журналистлар берлеге рәисе Илшат Әминов белдерде. Татмедиада 2021 съезд узды. Профессиональ бергәлек узган 5 елдагы эшчәнлеккә йомгак ясады. Бу җирле редакцияләрне техник яктан яңадан җиһазлау, телләрне һәм милли мәдәниятләрне үстерү проектларына ярдәм итү. Журналистлар йортының үзендә даими рәвештә каләм һәм экскурсия осталарын искә алу кичәләре уза. Татарстан журналистикасының ачык энциклопедиясы булдырылган. Съездда газета мөхәррирләре, союзның җирле бүлекчәләре активистлары, Казан федераль университеты журналистикасының югары мәктәбе җитәкчеләре чыгыш ясады. Нигездә журналистлар берлеге башлыгы берничә төп темага кагылды. Шул исәптән журналист һөнәренең актуальлегенә дә. Шулай ук Илшат Әминов яңадан 5 елга Татарстан журналистлар берлеге рәисе итеп сайланды. Технологии бессмысленны, если они не воспроизводят смыслы, не приближают нас к истине. Технологии хороши, когда есть творец нового знания, созидатель, в нашем случае журналист. Азгына бюджетті орны берсәләр аны тулайым татар кадрлары әзірлеуге исраф итеп келдік. Менә бұл елда университетка журналистика юнәлешенә нибары 7 бюджет орны берілді, 7 урын. Biz аларның барысында татар журналистлар әзірлеуге планлаштырып қойдық. Мен өчен мин җитәкчебезгә рәхмәт итәм. Менә Леонид Григорьевич тамында утыра. Алар бу мәсьәләне тирән аңлыйлар һәм һәр елны әз генә бюджет орны бирсә дә без татар журналистлары әзерләү бүлегенә ул кабул итәбез шушы бюджет орыннарына. Менә шуның өчен без Татарстан хөкүмәтеннән журналист кадрлар әзерләүне финанслау белән бәйле озак елларга исәпләнгән максатчан программа булдыруны сорыйбыз. Татмедиа акционерлык җәмгыяте бинасы каршындагы мәйданда Казанда журналистлар урамы ачылды. Махсус мәйданчыкта республика басмалары вәкилләре тамашага килгән һәр кемне үз яңалыклары белән таныштырды. Чараның максаты Татарстан башкаласында яшәүчеләргә һәм кунакларга үзләренең яраткан журналлары һәм гәҗитләре, радиолары һәм телеканаллары белән якыннанрак танышырга һәм үзләре өчен яңа масса күләм мәгълүмат чараларын ачарга мөмкинлек бирү. Журналист урамында кунаклар гәҗит һәм журналларның яңа басмаларын карадылар, сатып алдылар, шулай ук радио һәм телевидение тапшырулары эшчәнлеге белән таныштылар. Оештыручылар тамашачылар өчен бәйгеләр, концерт программасы әзерләде. Нәшрият стендында төрле яшьтәге укучылар өчен китаплар урнаштырылды. Алар арасында Габдулла Тукай китапларын инглиз, рус һәм татар телләрендә табарга мөмкин иде.
Бәллүр каләм журналистика һәм масса күләм коммуникацияләр өлкәсендә 27-нче республика бәйгесенең җиңүчеләрен бүләкләделәр. 1550 журналист, оператор, фотограф, редакцияләр, матбугат хезмәте, блогерлар арасында иң яхшылары сайланды. Бәллүр каләм сыннарына һәм төп бүләк автомобильгә быел кем лайык булган? Миләүшә Мусина язмасында. Елның иң матур көтү булган вакыйгаларыннан берсе Бәллүр каләм бәйгесе ниһаять тәмам. Сәхнәдә җиңүчеләр. Быел бүләкләү тантанасы ачык һавада яраткан җырчыларыбыз чыгышы белән үрелеп барды. Шундый дәрәҗәле бәйгедә хезмәттәшләребез җиңү бик сөендерде. Әлеге номинациядә җиңү минем өчен бик кадерле. Ул берничә тапкыр кадерле, чөнки беренчедән әлеге проект минем үземнең шәхси проектым, икенчедән әлеге проектны без Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән әзерлибез. Ә менә өченчедән мин үзем дә әле яшь педагог Казан Федераль университетында дәресләр алып барам. Менә бу майданда бик кадерле. Дулкынландыргыч мизгелләр. Һөнәрдә иң яхшысы номинациясендә Айзилә Батырханова җиңде. Иң яхшысы булу, исеменә лаек булу бу минем өчен әйтеп бетергесез зур шатлык, олы бәхет. Бу минем генә җиңүм түгел. Бу безнең тулы бер уйнагыз гармуннар тапшыруының зур җиңүе. Әйтергә кирәк, Татарстан дәүләт телерадио компаниясының җиңүе. 12 номинацияның берсе популяр блогер. Кызыклы татарча блог алып бару өчен дә бит зур иҗади эзләнүләр һәм тырышлык сорала. Авыл тематикасын төшергән чакта мине бик теге аңламыйлар иде, әмма хәзер инде барыбер теге халык ияләште, халык блогерларны карый, күп карыйлар. Дөрес итеп, матур итеп төшерә белсәң, барсы да була. Барлык финалистларны да бер сорау борчый. Лада Гранта машинасы кемгә бирелер? Гран-при иясен бүләкләү өчен Ләйлә Фазлыева чыкты. 27-нче Бәллүр каләм бәйгесенең җиңүчесе олы талант иясе журналист Риман Галимханов булды. Мен гомергә иҗат кешесенә сакланып яшәдем. Журналистика минем гомерлек шигырем. Шунысын беләм. Һәм бу шигырьдән котылмасам. Риман абый ихлас дулкынланып, яңа машинасы белән танышты. Исән сау йөрергә язсын. Миләүшә Мусина, Илдар Галәүтдинов, Татарстан яңалыклары. Бердәм дәүләт имтиханы өчен имтихан биремнәрен аудиторияләрдә үк ачачаклар. Ә мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен тапшыру вакытын арттырдылар. Бу турыда йомгаклау аттестациясе вакытында министрлар кабинетындагы брифингта сөйләделәр. Бердәм дәүләт имтиханнары 23 майда башлана һәм 11 июньгә кадәр дәвам итә. Беренче фәннәр география, әдәбият, химия һәм туган тел. Нәтиҗәләр 6 июньнән 26 июньгә кадәр игълан ителә. Шушы көннәрдә Борнаш урта мәктәбендә яңа музей-класс ачылды. Хәтер бүлмәсен оештыруда, экспонатларны җыюда киң күңелле, игелекле иганәче, әлеге мәктәпне тәмамлаган Әнсар Галиев зур ярдәм күрсәтә. Музей-класста шул елларны чагылдырган, мәктәптә төрле фән дәресләрендә кулланылган элеккеге җиһазлар, дәреслекләр, пионер пишмагы һәм башка истәлекләр булдырылган. Борнаш урта мәктәбенең тарихы 1937 елдан башланып китә. Шул вакыттан бирле белем йортында туган якны өйрәнү музее эшләп килә. Аны тагын да тулыландырып, мәктәпнең яңа бинасында музей-класс ачылды. Ул киң күңелле, игелекле иганәче, әлеге мәктәпнең 1969-70 елгы чыгарылыш сыйныф укучысы Әнсәр Галиевның зур тырышлыгы ярдәме белән булдырыла. Инdigine ihtiram etsek de tarih bitlerinde kala bara olar xetirde yuğalar. Hemen müzede o eksponatlar, fotoğrafyalar, alar baytaklar okuşularga da hürmet dizinin bizning güzellik hislerini, motor tileklerini saklaw negizinden şulay хыялланышты. Тантаналы чарага килгән кунаклар иң элек яңа музей белән якыннан танышты, хатирәләрне, үткәннәрне яңартты. Шушы елларны 69-70-80 елларны чагылдырган телефон, радио, гитара, баян һәм шул вакыттагы дәреслекләрне күрәбез һәм буларның менә барысында безгә шушы Әнсәр Галиевич бүләк итте. 3-нче сыйныфка шунда укырга килгән идек. 1-нче сыйныфка шуны бетергәннән соң без әле шул мәктәптә миңа эшләргә дә туры килде. Ал ягына да түгел директор булып та җитәкчелек буларак та эшләргә туры килде. 2008 елдан 11 елга кадәр
Туган еллар инде алар һәрберсе дә истә. Әлбәттә үзеңне укыткан укытучылар белән башта бергә эшләүгә, алар өстеннән җитәкчелек итүгә мин яктан бик бәхетле. Минем укытучыларым үзләре укыткан укытучылар булсалар да, алар хөрмәт иттеләр, алар белән аңлашып бергә эшләдек инде. Борнаш мәктәбендә икеләтә бәйрәм. Беренчедән билем йортында музей класс ачылса, икенчедән Әнсәр Галиевның чираттагы иҗат җимеше Борнаш урта мәктәбе тарихы дип исемләнгән яңа китабын тәкъдим итү кичәсе үтте. Менә безнең якташлык җәмгыятенең максаты бу якташларыбыз дөньяның кай җирендә яшәсәләр дә нигезләрне барлап торырга тиеш, без алар белән аралашып торырга тиеш, кайбер якташларыбыз инде алар үзләре турында белгертеп торалар. Эчтәлекле кичә җыр-моңнар белән үрелеп барды. Бу очрашу һәркем күңелендә онытылмас хатирә булып кереп калыр. Алия Галиуллина, Гөлназ Валиева, Чулпан Сабирова, Татарстан яңалыклары, Опас районы. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Буада яшәүче Минзилә Фәткулловадан милли киемнәргә бизәнү әйберләре. Кул эшләре остасы аларны бизәкләп кулдан ясый. Ул иң баштан картиналар ясаган, хәзер эш сумкалар, алъяпкычлар, баш киемнәр ясауга барып җиткән. Һөнәре буенча укытучы булган Минзилә ханым бүген лаеклы ялдан, әмма тик тору аның характерында түгел. Кулдан дистәләрчә калфаклар, алъяпкычлар тегән, картиналар ясауны да ташламый, әмма соңгы вакытта ул сумкалар әзерләү белән мавыга. Коллекциядә кечкенә клатчларда, кичке күлмәкләргә килешле милли бизәкле уртачалары да бар. Мин кичкенәдән үк ярата идем кул эшләре белән шөгыльләнергә. Әле искә төшереп утырды. Минем әтием электрик аккумуляторчы иде һәм анда төрле чүпрәкләр китерәләр иде кулны сөртергә. Мин шунда әтидән сорыйдым, чүпрәкләр килдеме? Килде. Мин барып шуннан матур ниләр полоскалар алып кайтып күршәкләргә күлмәк тегә идем. Тормыш мәшәкатьләре белән кул эшләре читкә куеп торылды. Аннары зур тәнәфестән соң Минзилә ханым кабат төсле җепләрне инәне кулга алды. Бигрәк тә тормыш иптәшен иртә югалтканнан соң аның куллары күңел тынычлыгы өчен мавыгу эзләде. Авыр чакта шулай ничектер интернетка кергән идем. Шул интернеттан күреп ленталар белән кызыксынып киттем. Атлас ленталар белән һәм шул атлас ленталар белән чигә башладым. Хәзер инде оста милли бизәкләр белән сумкалар ясый. Иң беренче акча янчыкларыннан башлаган бер сумка әзерләүгә берничә көн китә. Әлбәттә, илһам килгәндә бары күңел биреп эшләгән әйберләр генә кешеләргә ошаячак дигән фикердә ул. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Шушы көннәрдә популяр җырлар авторы, композитор, шагыйрә Татарстанның атказанган артисты Тәслимә Низами байлар сабасында булып үзенең иҗатын яратучылар белән очрашты. Әлеге җылы кичәнең матур мизгелләре алдагы язмада. Автор башкаручының туган ягына кайтуның төп сәбәбе балалар өчен язылган шигырьләр китабын тәкъдим итүдә. Сәлам дуслар дип аталган бу җыентыкның киң катлам укучыларга тәкъдим итү чарасын Әбрар Кәлимуллин исемендәге Саба үзәк китапханәсе хезмәткәрләре оештырды. Тәслимә Низами белән бик күптәннән без таныш, мәктәп елларыннан ук. Ул инде бездән әзрәк өлкәнрәк булса да, без инде 8 шушы мәктәптә укыгач, аның иҗатын бөтенебез дә яратабыз. Тәслимә Низаминың бүгенге көндә 500-дән артык популяр җыры күп җырчылар тарафыннан яратып башкарыла. Берничә җыры Алтын Барс премиясе лауреаты. Очрашуда үзе башкаруында да матур җырлар яңгырады. Сәлам дуслар китабы исә юктан гына язылмаган. Балаларга милли тәрбия бирү мәгънәсен салган ул. Бүген әни олы мишкә күп итеп утын якты. Ипи пешерәм әле дип, күәстә камыр басты. Чүпрә түгел, күәс төбе, әчетте бу камырны. Никадәр җыр, шигырь иҗат итсә дә, үзен әле июль башында гына дип саныйм ди Тәслимә ханым. Кирәкле шигырьләрне язарга тырышам. Чөнки минем китапны укыгач, бала бу дөньяда гаилә нәрсә икәнен, әби бабайга хөрмәт, мәктәпне яратырга кирәген, милли ризыклар нәрсә дигәч белмәүче балалар да бар, шулай бит. Bundan barımızın isimden de әйтә алмыйм. Ул бик булган кеше, аның хикәяләрен, җырларын балаларыбыз да тыңлый, оныкларыбыз да тыңлый, оныкчыкларыбыз да тыңлар, Алла бирсә.
Сәлам дуслар китабы шагыйрәнең укучыга тәкъдим иткән 4нче җыентыгы. Киләчәктә дә аларның яңаларын чыгарырга исәбе бар. Шулай ук үз премиясын булдырып, шигырьләрен сөйләүчеләр бәйгесен үткәрү теләге барлыгын да белдерде. Очрашу ахырында композиторның иң популяр җырларыннан берсе «Әйләнә карусель» җырын бергәләп җырладылар. Миләүшә Мусина, Раиля Галәвина, Ирек Султанов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Бүген студияда кунакта Казан шәһәре Башкарма комитетының тел культурасы өлкәсендә милли сәясәтне гамәлгә ашыру бүлеге җитәкчесе Айсылу Лерон Казан мэриясе тарафыннан яшьләр өчен оештырыласы бәйгеләр турында сөйләр. Әңгәмәне Алия Галиуллина алып бара. Исәнмесез, Айсылу. Менә инде зур проектлар эчендә сезнең берсеннән-берсе матур бәйгеләр уза икән. Шуның берсе үз телем дип атала, ул да булса инде 3нче тапкыр үткәрелә икән. Нечкәлекләре турында сөйләп киттегез әле. Үз телем проектлар конкурсы безнең Казан шәһәрендә яшәүче мәктәп укучылары өчен 5нче сыйныфтан алып 11нче сыйныфка хәтле һәм Казанда яшәүче яшьләр 35 яшькә хәтле булган яшьләр арасында үткәрелә. Әлеге конкурсның төп максаты ул да булса татар теленә, татар мәдәниятенә кызыксындыру, уятучы проектлар тәкъдим итү һәм әлеге проектларны тормышка ашырырга да кирәк була. Ягъни без хәзер менә гаризалар кабул итәбез. 30 июньгә хәтле төрле идеялар, менә шушы безнең яшьләребездән, мәктәп укучыларыннан татар телен ничек итеп популярлаштырырга була, ничек итеп аның өйрәнүгә кызыксындыру, уятырга була. Мәдәниятебезне тагыда ничек итеп башкаларга танытырга. Менә шушы темаларга багышланган идеяларын инде безнең яшьләребез җибәрә гариза форматында һәм әле идея гына түгел, бу идеяны тормышка ашыру ничә сумга чыга, шунысын да исәпләп чыгарга тиеш булалар. Һәм инде без шушы идеялар арасыннан иң кызыкларын сайлап алабыз да, чакырабыз авторларын, алар жюри каршында үзләренең шушы проектларын яклыйлар. Ә инде жюри әгъзалары, комиссия иң-иңнәрен сайлап алада, без аларга финанс ярдәм күрсәтәбез. Һәм ел азагына хәтле алар шушы проектларны тормышка ашырырга тиеш булалар. Безнең инде әйтүегезчә, бу проект 3нче тапкыр үткәрелә. 2 ел эчендә 13 проект тормышка ашты. Кайсы берсаларның китап форматында, җыентыклар форматында чыкты. Кайсы берсаның дидер квест, менә безнең узган җиңгән проектларның берсе ул квест. Шулай ук монда мобиль кушымталар эшләүдә бар. Шуңа күрә төрле юнәлештә уйларга мөмкин. Үзегезне шикләмәгез. Монда ниндидер чара да булырга мөмкин, бәйге эчендә бәйгедә булырга мөмкин. Бу без хәтта менә берәр кызыклы бәйге уйлап чыгарсалар, әйтик, аларга шушы бәйгене тормышка ашыру өчен финанс ярдәм кирәк икән, бу проектны да безгә тәкъдим итәргә була. Инде бөтен мәгълүматны әлеге бәйгенең нигезләмәсе белән танышу өчен үзтелем.ру сайтына кирегез һәм инде шушы сайт аркылы гариза да җибәрергә мөмкин. Хәзер Саумы Казан, Здравствуй Казан дигән декоратив гамәли сәнгать конкурсы да бара. Бу конкурс шундый кызыклы конкурс дип әйтәсебез килә, чөнки беренче елны без аны язучылар арасында үткәргән идек. Икенче елны безнең бу конкурста рәссамнар катнашты. Ә инде менә быел декоратив сәнгать усталары рәхим итеп катнаша алалар. Без алардан көтеп калабыз шулай гаризалар 20 июльгә кадәр. Барлык мәгълүматны интернетта җыеп та табырга мөмкин. Безнең тема быел борынгы Казан легендалары һәм мифлары. 4 юнәлештә бара безнең әлеге конкурсыбыз: керамика, күн белән эшләү, киез басу һәм чигү. Иң эшләрне сайлап алып, аларны инде без акчалата бүләкләячәкбез. Һәм нәтиҗәсе буларак әле күргәзмә оештырырга да исәп бар. Шулай ук буклет чыгарабыз дип торабыз. Элекке риваятләргә нигезләнеп, легендаларыбызга нигезләнеп эшләнә дисез. Бу бит инде элеккеге әби-бабаларыбыздан килгән гореф-гадәтләрне торгызу, мирасыбызга да игътибар итү, әлбәттә, менә монда бу юнәлешендә без инде параллель рәвештә алып барабыз. Шул ук вакытта осталарыбызга ярдәм итүдә максаты куела. Һәрберсен шәхес итеп таныту, һәрберсенә аларның бит әле ул канат та бирә. Алга таба иҗат итәргә тиешле бәясен алуда бик күңелле, шулай килешәм. Һәм тагын безнең бик кызыклы гына конкурсыбыз, беренче тапкыр үткәрелә торган конкурсыбыз, монысы инде балалар һәм яшьләр аудиториясе өчен, яшүсмерләр аудиториясе өчен язылган татар телендә пьесалар конкурсы Алмачуар. Әле күптән түгел генә старт бирдек бу конкурска. 1 сентябрьгә хәтле без инде авторлардан татар телендә пьесалар көтеп калабыз. 18 яшьтән үткәнрәк авторлар катнаша ала. Әлбәттә, татар телендә яза белүчеләр, балалар психологиясын аңлаучылар. Әйе, менә татар телендә яза белүчеләр, иң мөһиме пьесаларның татар телендә булуы дигәнсез. Менә тагын нинди таләпләр куясыз? Таләпләр монда бар. Әйе, монда безнең менә хәзер шундый зур хәрәкәт бара. Балаларыбыз театр сәнгатенә тартыла. Соңгы елларда бигрәк тә сизәсездер, балалар театр студияләренә йөриләр, ачыла яңа студияләр. Бу хәрәкәт чынында төрле
фестивальләр үткәрелә. Һәм без күрәбез, кызыксыну үсә, балалар уйнарга теләр, шул ук вакытта кытлык бар заманча татар пьесаларына. Нәкъ менә балалар психологиясын аңлаган, аларга кызыклы булган. Һәм шуңа күрә без инде шушы кытлыкны сизеп, ничектер бу бушлыкны тутыру максатыннан дип әйттек инде, әлеге бәйгене игълан иттек. Монда зур состав һәм кече составлы актерлар өчен, труппалар өчен дип әйтик, студиялар өчен дип әйтик инде. Жюри комиссиясы безнең әлеге экспертлар, алар авторларны белмәячәк, алар номерны, кайсыдыр бер номерны җиңүче дип, алар безнең җиңүчеләр барлыгы 12 булачак. Беренче, икенче, өченче урын һәрбер юнәлештә. Шушы номерлар буенча инде җиңүчеләрне билгелибез дә, аннары гына ачыклыйбыз. Авторлары кем? Монда инде шулай ук без бер автордан 1-2 пьеса кабул итә алабыз. Безнең булачак авторлар, катнашучылар кайсы көнгә кадәр җибәрергә тиеш? Гаризалар безнең 1 сентябрьгә кабул ителә. Мәгълүматны кайсы электрон адрес буенча җибәрү турында Казан мэриясе сайтыннан да табырга мөмкин. Яисә интернетта Алмачуар пьесалар конкурсы дип язсагыз да, барлык мәгълүмат безнең инануда бар, табырга мөмкин. Зур проект içinde төрле бәйгеләрне татар телен үстерүгә, аны өйрәнүгә дә дип әйтик әле, һәм мәдәниятебезне үстерүгә, мирасыбызны саклауга багышланган бик зур эшләр башкарасыз. Нәкъ шулай, һәм бу эштә безгә бик зур ярдәм күрсәтә Туган телләр комиссиясе, күпчелек проектларыбызга ярдәм кулы суза дип әйтик, һәм теләктәшлек күрсәтә. Шуңа күрә бик зур рәхмәт әйтәсебез килә инде телләр комиссиясенә дә. Иң мөһиме безнең инде шушы милләтләр дуслыгында саклап калу, чөнки безнең төп максат шул. Шуңа күрә шушы милләтләр дуслыгына багышланган проектларыбыз да бихисап, аларның әле кайсы берсе җәй айларында да узачак. Бу турыда аерым килеп сөйләп китәрмен әле. Амин, шулай булсын. Зурдан зур уңышлар юлдаш булсын сезгә. Һәрбер эшегез уң булсын. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә чыгарылышыбыз тәмам. Без яңалыклар иҗат төркеме сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән, имин булыгыз. Көтү әле яңа гына кайткан. Авылга таралган сөт исе. Бала чакның якты хатирәсе, ап-ак хатирәсе, сөт төсле. Кишке эңгер, әнкәм сыйыр сава, 10 литрлы шиләк тутырып. Мин сабыр гына көтеп торам күтәртмә баскычка утырып. Менә әнкәм туктап калыр, кузгалыр урыныннан сыйыр да. Дуга кылыр әнкәм эштән генә Худайның биргән бу сыйына. Аннары миңа таба борылып әйтер: "Кызым, бераз гына көт." Сузар гадәтенчә шиләгеннән чынаякка салып парлы сөт. Бисмиллахны оныта күрмә, балам. Онытмасаң, бик зур үсәрсең. Үсеп җиткәч, бәхеткәең булса, ерак-еракларга китәрсең димәс иде әнкәм. Ышангандыр чит җирләрдә бәхет көткәнгә. Эштән генә җаны киселгәндер, рәхәт күрми гомере үткәнгә. Мин эчәм сөтне каударланып, борыныма куна күбеге. Бүтән бер җирдә юк парлы сөтнең шул бала чактагы кебеге. Әнкәм дә юк, сыйыр, парлы сөт тә, авыл да елдан ел искерә. Җирдә яшәүләрнең фанилыгын зират кына искә төшерә.